Бүгінгі сағатта хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда янәдән мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Хөрмәтле минем дусларым, без сезнең белән бүген барыбызда искиткеч моң иясе, шибәрләрдән шибәр, безнең горурлыгыбыз, якташыбыз Лилияна Газизованың концертында кунактан. Әйдәгез әле без сезнең белән аның белән якынрак танышып, аның тормышында булган вакыйгаларга күз салып, гомумән бер сүз белән әйткәндә, аны ачыклап китик әле. Үземә дә бик кызыклы сарым, чөнки мин аны күзәтеп ничә еллар дәврендә бик соклана идем. Ә бүген шундый бәхет татыды. Мин аның белән үзем якыннанрак таныштым һәм сезне дә зур теләк белән аның белән таныштыру эшенә керешәм. Шуңа күрә кызыклы, һәр вакыттагыча мәгънәле эчтәлекле репортажга рәхим итегез. Саумысыз, хәерле кичләр. Әссәламу алейкум. Безнең якташыбыз дип дәшәсем килә. Шундый күрү белән безнең Лилияна Газизовага хәлләрегез ничек? Бик шәп сезне күрү, еще лучше стало. Бик сагындым. Әйе, аңлап торабыз инде, дуслар. Әйе, ул тамырлары белән безнеке, Башкортстанныкы шулай бит, Лилияна. Үзең сөйләп кит әле. Тамырларыңны кайда үстең? Аннан әле сине дөнья хәлләре кайсы илләргә илтеп җиткерде? Безнең тамашачыларга якынрак үзең әйдә. Минем тамырларым Бүздәк районыннан, Тириш һәм Ахун авылларыннан, минем әтием, әнием шунда туып үстеләр. Мин тудым Латвиядә, Ригада. Хәзер мин Нью-Йоркта, Америкада яшим. Барыбер монда тарта, туган яклары сагындыра. Кайттым монда сезне күрергә, тамашачылар белән уралышырга, матур концертлар куярга. Елына гомумән ничә тапкыр кайтасың туган якларга? Минимум бер тапкыр кайтам. Ну, хочется почаще, яшырак. Шулай булсын, яшырак күрешергә безгә. Минең иң зур хыялым булды гел сәхнәдә басып торуым. Мин бик күп еллар укыдым, яхшы белем алдым. 10 ел Муса Җәлил исемендәге театр, опера театрында эшләдем. Хәзер инде Нью-Йоркта яшәгәч, диаспорада җырлыйм. Безнең татарлар белән аралашам, шунда Сабан туйларда очрашабыз. Кем сезне күреп калды, сезнең талантыгызны, бөтен серләрне тамашачыларга җиткерик әле. Бер очрашу минем гомеремне, сказать, изменила. Венера Хатовна Ганиева белән таныштым Латвиядә. Ул 15 ел элек килгән иде безгә концертлар белән һәм мин дә анда җырладым, яшидем әле. Һәм ул мине ишеткәч, үзеңә чакырды укырга. Шулай килдем һәм университетны тәмамладым. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әле бергәләшеп тын калып тыңлап карыйк әле Лилияна Газизованың репетиция мизгелләрен искиткеч. Роза Хайруллина килде монда. Искиткеч, әфәрин. Әлбәттә, шедеврально. Бу сүзләрне мин инде аңлыйм, хәзер безнең бөтен яшьтәге тамашачылар аңлыйдыр дип. Шедеврально, бомбически, просто супер, космос. Пәрәмәш. Әлегә сатабыз Лилияна Газизованы матурландыру бүлмәсенә, шуңа күрә бездән аерылмагыз, дуслар. Сез Казанда улы уку йортын тамамлап, Венера Ганиева төркемендә укып бит инде.
һәм инде тагын 10 ел дәврендә театрда эшләдегез, шулай бит? Аннан соң сез ничектер, ни өчендер Нью-Йоркка күчеп киттегез. Әлбәттә, аңлашыла инде. Димәк, Лилияны кияүгә чыкканда шунда күченгәндер дип тә раслап утыралардыр безнең тамашачылар. Менә шушы күченү процесслары, сезнең тормышыгызда нәрсәләр үзгәрде? Гомумән чит илгә, бөтенләй башка милләтләр яшәгән дөньяга барып күченеп яшәү хатирәләрен әйдәйсез алып китик әле. Казанда кияүгә чыктым, татар егетеңә, һәм ирем эш буенча Америкага переехал, и мин инде как законопослушная жена последовала за любимым. Вот. Һәм анда безнең кызыбыз туды, Мәрьям исемле, аңа 3 яшь, шунда торабыз. Безнең милләттәшләр белән аралашабыз, тырышабыз туган телне сакларга, вот кызны да өйрәтәм. Дусларым, карагыз әле мондагы синтезатор, клавишлар. Буларны күргәч инде минем үземнең уйныйсы килә башлады. Әле үзем генә бүген уйнап торыйм микән иң матур көйләрне. Юк инде юк, дуслар. Миңа бит сезне безнең концертта эшләгән һәрбер хезмәткәр белән, артист белән таныштырырга кирәк. Минем бурычым шул, дуслар. Һәм беләсезме, кемне күрдем? Фотограф кызны. Концерт башланырга әле берничә минут бар, әмма ләкин инде ул үзе башлады. Хәлләрегез ничек, кәефләрегез ничек? Иң беренче танышыйк әле, исемегез ничек? Розанна. Розанна, мин Роза Хайруллина, безнең исемнәрдән чиктәрәйме? Туры килеп тора дип әйтим, инде бер өлкәдән дип әйтимме? Розанна, сез бүген Лилияна Газизованың концертына чакырылган хезмәткәрме, якын дустымы, туганымы? Мин Лилиянаның апайы булам. Апайы? Ничә туган? 3 туган. Әйтергә кирәк, Лилияна Газизованың бөтен нәселендәге туганнары да шундый үзе кебек ачык, үзе кебек нурлы йөзле, җылы кешеләр. Менә мин әле сезнең белән аралаша гына башладым, әмма ләкин шул җылы энергетиканы тойдым дип әйтсәм дә һич ялгыш булмас. Сезнең бүген бурычыгыз, эшегез ул профессионал фотолар ясарга. Әйе. Сез әйтмешле, безнең туганнар ачык кына түгел, безнең гаиләбез шундый бөтенесе творческилар инде. Иҗади нәсел. Иҗади нәсел, әйе. Иҗади, талантлы дип әйтеп китәргә кирәк әле. Әйдәгез инде туган булгач, туганы турында әлбәттә начар сөйлисе килмәс инде, әйме. Алай да менә Лилияна турында нәрсәләр әйтеп китер идегез? Лилияна безнең ул шундый киң күңелле, үзе еракта торса да гел язышып, без аның белән якындагы кебек гел аралашып торабыз. Бренди киңәшләр кирәксә дә гел язышабыз без аның белән. Шундый туган, ара сизелми, ерак аралар аның белән якын. Әйе, сез Башкортстанда Уфа шәһәрендә яшисез. Ул бит инде Америка Кушма Штатларында, Нью-Йоркта гомер кичерә. Аралашулар, димәк, тыгыз, элемтә якын. Әйе, нәкъ шулай. Гомумән җырлау сәләте кемнән килде? Талант, әти-әнидән, карт-әни, карт-әтидән, кемнән? Минем ротта, шулай әйтергә мөмкин. Минем нәселдә, конечно, картинәләр бик яхшы җырладылар. Әтием дә гармунда бик яхшы уйнады. Шуларны тыңлап, балачактан мин инде татар, башкорт музыкага гашыйк булдым. Хотя мин беренче профессиональ укыган җырчы булам безнең нәселдә. Бүгенге көндә Лилияна Газизова ничә чит телне белеп, ничә чит телдә җырлый ала икән? Мин шутламадым. Мин дә баягына шутлап карарга тырышып карадым сезне сөйләгәндерен, әмма дә ләкин чигенә чыга алмадым. Мин 5 тел беләм. Бүген концертта 4 телдә җырлармын. Нинди телләр алар? Татар теле, инглиз, урыс, итальянча. Көтеп калабыз, түземсезлек белән. Сезнең чыгышларыгызны Лилияна Газизова сер итеп кенә тапшырында, дусларым, бездән аерылмагыз. Хөрмәтле тамашачылар, Лилияна Газизованың концертында безнең Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы да кунак буларак, әлбәттә бүген чыгыш ясарга дип ашкынып килгәнсездер, шулай бит? Лилияна белән бүген сюрприз ясайбыз.
дуэт белән җыр җырлыйбыз, итальянский романс. Онарга, конечно, чын күңелдән уңышлар телим. Әлбәттә, иҗади уңышлары бик ерактан килеп, шул Нью-Йорктан целый океан аша, бөтен Европа аша килеп, концерт куеп, героическая девушка. Шуның өчен бәхетле булсын. Әйтергә кирәк, аның иҗатына кайчан сез игътибар иттегез, Азат Гөлнурулы? Шуны әйткәндә, кайчан бер унлап ел аны ишеткәнем, безнең эстрадада ул үзенең таланты белән, тавышы белән аерылып тора. Безнең эстрадада бик матур тавышы, күп укыган. Лилиана Газизова концертында шулай ук бик хөрмәтле кунак, Башкортстанның халык артисты Ришат Галиханов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Сезне күрүебезгә бик шатбыз, Ришат абый. Сез гомумән, рәхмәт. Сез дә бик шатсыз мине күрергә. Ой, рәхмәт сезгә. Ришат абый, сез инде Лилиананың иҗатын кайчаннан бирле күзәтәсез? Бер 15 еллап кына бардыр. Нәрсәсе белән аерылып тора ул башкалардан сезнең өчен? Ул менә үзе опера җырчысы, халык җырында матур төр башкара. Эстрада җырларында профессионал менә әле бүген тыңлап торам, шул тиклем бу хәлле ишеткән юк репертуарын. Әле бөтен репертуарны тыңлап торам. Бик нык зур талант. Шундый тавыш, чиста тавыш, профессиональ тавыш. Киләчәктә Лилианага әйтер теләкләре безнең Ришат абыйдан. Лилианага инде иң мөһиме исән сауларга ясын, иҗади уңышлар. Бу әле менә беренче шәхсән концерты битендә тагын да 10 ел, 20 ел, 30 ел, 40 ел дигәндәй һәр вакытта мәшләй үзенең шәхсән концертларының гастрольләре булып торсын. Бөтен республика буйлап, бөтен Россия буйлап. Больше 30 лет прожила в Латвии, Лилианочку больше 20 лет знаю. Она на моих глазах начинала петь. Приезжала, я с города Венспилс, а родители в Риге. Мы татаро-башкирское общество там организовали, поддерживали диаспору, помогали все с татарами. Она и в Сабанту их песни пела, приезжала к нам в город. Очень хорошая девочка, прекрасная певица. Я рада, что она сейчас в Америке. Она во всем мире поет. Татар нас, красивых женщин, показывает, что есть такие не только красавицы, умницы. Она достойная, творчество у нее великолепное, на многих языках поет. Я очень рада, что я с ней знакома, и она показывает нас, татар, во всем мире. Hörmətli tamaşaçılar, sir итеп кенә тапшыру сезгә Лилиана Газизова концертына репортажны дәвам итә. Әлегесе мизгелләрдә минем артымда сәхнәдә Лилиана Газизова һәм Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы искиткеч итальян телендә дуэт башкаралар. Залтын калып бу җырның мәгънәсен төшенеп бетмәсә дә, әмма ләкин бу моңга, бу матурлыкка күңеле утыра дуслар. Искиткеч әфәрин. Бик күп телләрдә җырлый белә, тавышы көчле. Аңарга уңышлар алдагы көннәрдә. Әле бит беренче генә выступать иткән вакыты. Кешеләр әле белеп бетермиләр әле аны барысы да. Менә бер концерт күргәч, уже Шуңа карамастан нинди зур матур бүген зал җыйды. Уңышлар телибез. уңышлар инде, уңышлар. Мен бик шатман, то что аның хәзер сольный концерт бара. Если это начало, то пусть будет дальше еще, только накатом, только лучше и лучше. Только вперед, Лилиана! Нинди иде ул балачакта Лилиана Газизова?
менә әле шундый сәхнәдә тыйнак, әйме шундый менә грациозный бит. Бәләки чакта, бала чакта нинди сыйфатлары белән аерылып тора ул? Я ее увидела на днях, она ко мне приезжала, и, знаете, я когда ее увидела, сказала, ты совсем не изменилась, она осталась такая же, ни внешне, ни внутренне, она всегда была отзывчивая, добрая, красивая, яркая и целенаправленная девушка, такая и осталась. Шундый матур итеп дәртле җырларын да бүләк итә Лилияна Газизова Афәрин. Үзе эчтәлекле, үзе мәгънәле, үзе төрле телләрдә башкара җырлый, искиткеч талантлы, искиткеч сәләтле безнең Лилияна Газизова Афәрин. Рәхмәт сиңа шундый матур тамашаң өчен. Күңелләр ял итә. Нинди сихри моңга һәм әлбәттә шундый дәртле энергетикага тулына дуслар. Я пришла на концерт, чтобы отдохнуть, и я думаю, какая молодец девушка. Из автобиографии узнала, что она с детства увлекалась музыкальным своим образованием, серьезно занималась вокалом, участница многих конкурсов, получала различные премии и призы. Не прийти на такую гостью, но я просто не могла. Я очень довольна. Күптән түгел социаль челтәрләр аша без күзәттек, сез әле Нью-Йоркта шулай бит? Клип, татар телендәге җырга клип төшердегез, шулай бит? Әйе, бу күптән минем зур хыялым булды. Нью-Йоркта яшәгәч шундый матур клипны төшерергә, милли киемнәр киеп, һәм бик шатмын, что шушы хыял тормышка ашты. Мин анда вот безнең милләттәш без белән Лос-Анджелестан бер татар егете белән анда бергә төшердек шул клипта. Һәм біз иң зур майданда Times Square площадьта анда снимать иткән идек шул клипны, вызвав к себе зур интерес туристлардан. Кемнәр без бик матур киемнәр без кидек. Безнең Америка Кушма Штатларында яшәгән татарлар, менә монда яшәгән татарлардан нәрсәсе белән аерыла? Мин уйлыйм, анда яшәгән татарлар үзе безнең татар телен, моңын анда сакларга тырышалар күбрәк. Балаларны өйрәтергә, бер-берсенең кадерен беләләр. Шулай уйлыйм. Без анда прям гаилә кебек яшибез. Потому что біз можем любой вопрос белән бер безгә булышырга, шундый анда халык тора бик, конечно, яхшы. Мин яңа дусларны таптым, шуңа мин бәхетле. Мин анда килгәч тә сразу же эзләдем, кайда безнең татар оешмасы бар, безнең милләттәшләр, потому что сагындыра туган як.
ике ир кешеләр бар, кем миңа бик күп ярдәм итәләр. Это минем яраткан әтием һәм тормыш иптәшем. Алар миңа зур поддержка оказывать итәләр вот минем иҗатыма. Потому что мин әле пока еще начинающий артист, еще декретный, да, только утырдым. Вот. Конечно, чтобы зур артист булырга, сез беләсез, кирәк күп вложениялар. Вот. Одного таланта мало, барыбер кирәк. Түләргә, ротацияларга, там, клипларга. Конечно, минем тормыш иптәшем күп миңа булыша. Аңа зур рәхмәт. Үз чиратымда мин шун күңелдән Рушан безне интернет челтәрләре аша булса да карар. Рушан, сезгә рәхмәт. Рәхмәт Лилиянга, безнең якташыбызга дип әйтәм инде, горурлык хисләре белән аңа шушы хыялларын тормышка ашырга ярдәм иткәнегез өчен. Аның менә кем буласы килә бу тормышта, әйме? Шушы юлны сайлап, шушы иҗат юлын сайлап, иҗатта үсергә булырга тырышканын аңлаганыгыз, кабул иткәнегез өчен һәм инде аңа үсергә канатлар биргәнегез өчен, ярдәм иткәнегез өчен рәхмәт. Киләчәктә дә шушылай чын күңелдән әйме бер-берегезне аңлашып, Лилиананың бөтен хыялларын тормышка ашырыр өчен сиңа да мөмкинчелекләр килеп торып, инде ярдәм итәргә булышырга Ходаем сиңа насыйп итсен. Һәм без Рушанны да көтеп калабыз. Менә күрәсе килә үзебезнең татар егетен сезнең концертларда, Башкортстанда, Татарстанда алла бирсә күрергә насыйп булсын. Рушан, рәхимет безнең Башкортстан җирлегенә алла бирсә. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәдә искиткеч тагыда бер шундый уникаль номер. Рифат Кустияров һәм Лилиана Газизова шулай ук инглиз телендә бик матур шәп дуэт башкаралар, дуслар. Ufarsızdan alkışlar kimi? You're the fire and desire. When I kiss you, let you know you take. Biz ничек таныштык, шуннан бирле безнең дуслыгыбызның аерылганы юк. Мин гомумән үзебезнең курсны онытып, алар белән күбрәк аралаша идем. Парлар бетү белән гел аларга очрашканны гына сөйләп алам, чөнки бу бик мөһим әйбер дип уйлыйм. Мин кафедрага килеп кергәндә, беренче курсны килеп битергәндә, әле зачетлар барган вакыт ул, сессия барган вакыт. Килдем, кирдем, ниндидер бик мөлаем дама утыра дип әйтәсе килә инде мин аны менә шул сүз белән. Шундый шләпә кигән име, муенына шундый җиңелчә генә шарфик и нидер акцент белән сөйләшә ул шундый. Безгә хас булмаган акцент белән сөйләшә. Мин булай итеп эшләп карам, әйтәм, ниндидер яңа укытучы килгән шулай безгә. Сорыйм безнең Альбина Рустамова дигән укытучыдан, нет, это у нас новая абитуриентка, ди. Венера Хатовна Ганиева пригласила из Латвии, будет у нас учиться. Мне там серьезно, да. И у тебя, Хуснияров, сегодня будет партийные задания, ди миңа әйтә. Поедешь Лилиане показывать город Казань, ди. Мин әле үзем Казанда беренче ел гына яшим, Азнакайдан килеп, Әгерҗе авылыннан Казанны күргәндә юк, шул общагадан институтка хәтлек кенә килеп, кире кайтып, шул вакытта мин бик горурланып, мин булай торып басып, конечно, мен әйтәм, покажу, Латвиядан тем более. Почет минем өчен. Киттек без Лилиан белән мин моңарга үзем белмәгән Казанны күрсәтергә, Казан буйлап. Уфа шәһәрендә Лилиана Газизованың концерты гөрләп дәвам итә, дуслар, һәм әле яңа гына сәхнәгә шул хәтлек яхшы энергетика, үзләренә генә хас шундый сафлылык бүләк иттеләр безнең Алмаз Айдар Юнысовлар. Егетләр, сезне бу тамашада күрергә чиксез шатбыз, һәм Лилиана Газизова белән нинди иҗади дуслык сезне ничәнче елдан бирле бәйли? Без Лилиана белән 5 ел элек танышкан идек. Без Башкортстан буйлап артистлар белән гастрольгә чыгып киткән идек, шунда ук танышкан идек. Әлеге көнгә тиклем без инде Элемтәдә
Бүгінгі концерт, аның бірінші концерті, біз бик шатбыз. Зор рахмат Лилиянаға бізді шақырған үшін. Ол енді элеге ушундай таланты белән безнең Башкортстан һәм Татарстан халкына күренгән иде инде. Әмма ләкин менә бүгенге чыгышы аның тагында үзенең талантын тагы да югары бәяләргә күтәрде. Чөнки ул төрле яклап үзен күрсәтә. Ул инде татар башкорт җырлары гына түгел, төрле ил күләмендә булган җырлар белән үзенең тавышын төрле яклапта ачыклый һәм безнең Башкортстанда һәм Татарстанда андый җырчылар бик сирәк диясе килә. Зур уңышлар теләп калабыз Лилиянага. Без аның өчен бик шатланабыз, аның өчен куанабыз һәм шушы концерт озакынчысы булмасын, башлангыч бер этап булсын Татарстанда һәм Башкортстанда. Инде ул дөнья күләмендә әлбәттә төрле концертлар, төрле операларда чыгыш ясап йөри. Инде Башкортстан халкы белән Татарстан халкы аны менә шушы концерттан соң тагын да югарыга күтәреп җибәрсеннәр иде дигән теләктә калабыз. Сез хәзер шушы талантыгыз белән бүлешәсегез килмиме яшь буын белән? Дәресләр, бәлки менә безнең шулай ук Америка Кушма Штатларында яшәгән татар милләтләренең, әйме татар кешеләренең балаларына дәресләр бирергә өметләрегез, уйларыгыз бармы? Мин на самом деле дәресләрне анда алып барам. Бер ел элек Чикаго Сабантуйга попала мин һәм анда җырлагач тоже минем яныма килде бер безнең милләттәшебез. Ул әйтте: "Лилияна, мин телим, чтобы вы научили минем улымны шулай җырларга". Без аның белән Skype буенча заниматься иттек. Ул бик яхшы җырлый, ул ярата. Вот что еще удивительно, шул малай Расул исемле. Ул бер кайчан да булмады Татарстанда, Башкортстанда. Анда туды. Но чиста туган телдә сөйләшә. Вот ул белә туган телне һәм инглиз телне. Вот без шулай Skype буенча заниматься иттек туган телдә. Вот татарча искиткеч җырлый. Вот и минем, конечно, хыялым анда студияны ачырга, вот уже расширяться итәргә. Үзегезнең студиягызны булдырып әйме, һәм инде кемнәр татар телендә җырларга өйрәнергә тели, Америка Кушма Штатларында яшәүче милләттәшләребез безне карасагыз, рәхим итегез. Лилияна Газизова чын күңелдән үзенең шундый таланты белән рәхәтләнеп бүлешергә һәм сезгә яхшы сыйфатлы белемне бүләк итәргә әзер. Лилияна Газизованы котларга безнең Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты Айдар Галимов та килгән дуслар. Искиткеч матур җылы күренеш. Рәхмәт сиңа, Айдар абый, безнең яшь талантларны шулай хөрмәт итеп яратып, үз итеп котларга килгәнең өчен. Кемдер үзлектән булса, бу инде уңышлы егет, уңышлы кыз, үз юлын тапкан, үз юлын дәвам иткән. Шуңа мин шуларның рәтенә аны инде Латвия татар кызы дип тәкъдим иттеләр. Сүздә бу инде дөнья буйлап йөргән кызларыбызның берсе төрле телләрдә җырлаган кызыбыз. Адаклы үзгәреш җиле проектында катнашкан кызларыбызның берсе үзгәреш җилендә теләсә кем чыгыш ясый алмый. Анысын да әйтергә кирәк. Монда бик күп мөмкинчелекләр кирәк. Шуңа күрә менә тагын күңелендә булып, әтисенең күңелендә, үзенең күңелендә булып, үзлектә, Уфада, Казанда да үзенең концертларымны эшлим дигән нияте бар иде. Бу бик матур күренеш, бу бик матур тарих. Тарих итеп булса, хәерле булсын, хәерле сәгатьтә булсын. Лилияна Газизова, уңышлар белән алдагы көзге җырларның берсе. Моңсу булып яңгырамасын, дуслар. Я давно за ней наблюдаю, потому что она очень красивая. Мне очень нравится, вообще очень нравится, как она поет. Прям громко, все хорошо, на опоре поет. Я хочу пожелать Лилияне, чтобы она никогда и никогда не болела, чтобы у нее все время оставался такой же красивый голос, чтобы всегда у нее все получалось, и чтобы она шла только вперед.
вообще яратам безнең матур милли вот киемнәрне. С радостью ношу, в гордости, прямо Америкада особенно, вот сразу шунды внимание, киемнәр без койдан. Вот. Поэтому надо, мне кажется, носить, гордиться, что без шунды матур халык. Искиткеш тыңлым да Лилияна Газизовна, эме хөрмәтле тамашачылар. Миндә шундый хисләр уяна, шундый фикерләр килә күңелгә. Менә син Америка Кушма Штатларында төп яшәгән урының шунда бит инде, әйме? Шундый бер якты кояш кебек балкып йөрисең кебек шунда, әйме? Менә синнән килгән чынлап та кешелеклелек нурлары, синнән килгән ихласлык, синнән килгән шундый татар милләтенә булган мәхәббәт, татар теленә булган шундый хөрмәт. Һәм син шушыны менә түкми чәчми бөтен Америкада яшәгән татарларга кояш нурларын сибә бит. Син дә шулай сибеп, нурландырып яшисең шикелле. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Аерым зур рәхмәт. Аның теләге буенча ул менә Латвияда туган кызыкай. Мин аңа махсус гәрәбә дигән җыр яздым. Чөнки безнең татар кызлары үзләренә матур гәрәбә муенсалар йөрткәннәр элекке заманда. Әлеге заманда да һәм менә шушы иҗади дуслыгыбыз үзенең җимешләрен бирә, Аллага шөкер. Мин шунысын әйтергә теләйм. Лилиана күп телләрдә җырлый. Ул инглиз телендә, немец телендә, күп Европа телләрендә. Һәм Аллага шөкер, менә безне шушы җыр-моңнар ул кешеләрне берләштерә, кыйткаларны, илләрне тоташтыра, дуслыкны, татулыкны арттыра. Менә шушы киләчәктә дә Лилиана шушы дуслык илчесе булып йөрүчен иде. Шунысы шатлык, аның тамырлары безнең Башкортстан кызы. Татарстаннар ул безнеке диләр, чөнки анда укып чыккан. Һәм әйтеп торам, аның иҗади тормышы да шәшәк атсын, бар да әйбәт булсын. Беләсезме, мин вообще ял итәргә яратмыйм. Мин так сусадым сәхнәдә булырга хочу. Вот моннан вообще бы не уходила бы, тут бы жила бы сәхнәдә. Поэтому наоборот, ял итәргә потом будем. Надо работать над своим именем, чтобы как бар бит шигырь Мусаҗәлилнең син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Эшен калсың маяк булып үзеңнәңсең килгән буынга. Шулай кирәк яшәргә, чтобы яркий след оставить после себя. Инде 16 ел сәхнәдә эшләп үзем, име, Татарстан артистлары белән дә, Башкортстан артистлары белән дә, Рәсәй артистлары белән дә дигәндәй, Лилиянаны иң кешелекле артистларның берсе дип әйтәсем килә. Моның бит инде 16 еллык дуслык кына да үзе әйтеп тора бит инде. 16 ел дус булып, шушы сферада иң менә шундый менә конкурентлы сферада, име, ул теге бик матур сәхнәдә дус булып җырлау. Иң мөһиме сәхнә артында дус булу. Менә бу Лилиянада иң көчле сыйфат. Бик зур рәхмәт әти-әниләренә, аңарга шушындый мәгънәле тәрбия биргәннәре өчен. Һәм менә шушы үрнәк булсын ие, гомумән бүтән артистлар арасында да. Рошан, бер гаепләмә, мин Лилияны чыннан да бик яратам, бик хөрмәт итәм. Мин аны кеше буларак яратам, дус буларак, чөнки ул чыннан да бу сүзләргә лаеклы. Лилияна белән безнең уртак җырыбыз да бар. Аны бөтен җирдә яратып кабул итәләр.
ул шундай яшьләр стилендә язылган. Аның иҗадына нәрсә дип әйтим, менә бүгенге концерт бөтенләй уникаль концерт. Чөнки теге зур концертларда, зур экраннар белән фонограммага җырлаган артистларның концертыннан әлбәттә бу иҗаттан аерылып тора, чөнки тере тавыш һәр вакытны да бөтен җырларында үзе башкарды. Шул тиклем иҗатташ дусларының да барысының да тере тавыш белән җырланган, бу ниндидер күңел салынган шундый матур концерт булды. Бик рәхәтләнеп ял иттек. Тагы да аның өчен җырлар язасы килә башлады, шигырьләр язасы килә башлады. Әлбәттә безнең иҗадыбыз әллә дәвам итәчәк дип ышанам инде. Лилиана, мы тебя любим! Лилиана Газизова якташыбызның концерты Башкортстан Республикасының баш каласы Уфа шәһәрендә бүген бик матур булды, бик үзенчәлекле булды, бик көчле булды, эчтәлекле һәм мәгънәле булды. Без инде, хөрмәтле дуслар, шушы мизгелләрдә сезнең белән сау булашырга да мәҗбүрбез. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм инде аның авторы һәм алып баручысы сезнең Роза Хәйруллина бүгенгә үзенең эшен тәмамлый. Һәм инде мин сезнең түземсезлек белән киләсе матур чыгарышларымда көтеп калам дусларым. Мәхәббәттә, рәхәттә, иман байлыгында, ышаныч белән һәр вакыт яктылыкка омтылып яшәгез. Сау, сәламәт булыгыз.